кызлар, сез бит әле бик уңган киленнәр булып чыктыгыз. Мәрхүмкәй кайнанагыз сөенеп ятадыр. Авыр туфрагы җиңел булсын. Карагыз әле. Ирләрегез зираттан кайткач, безгә керегез, ашка ямегез. Малаем аш пешереп калды. Күрше Рәхмәт, Әминә әбкәй, керербез, керегез. керербез. Озакладылар бит әле. Я, балалар, утырыгыз. Бер дога. Аллаһ әкбәр. Эй, балалар, балалар. Әнкәгез үлгәнче үзем үлгән булсам, лучше булыр. Эй. Эй, Хати, борчылма инде, борчылма. Ничек борчылмасын? Әле бездә бар бит, ташламабыз. Ансы шулай инде. Үзең беләсең, сине ташлап булмый, ташламабыз. Гомер иткән кешем бит, балалар, гомер иткән кешем бит. Мин әйтәм, әти, җүнле кеше бары беренче үлә инде, ме? Артыграк әйтим, не, кара әле, туганнар. Менә инде зияраттан кайтканда уйлап кайтып киләм әле мин. Нәрсәгә без шул хәтле борчылып утырабыз? Ничек инде? Менә әни, әни 87-гә җитеп ычкын туесы үлде. Между прочим, туганнар, бу бит бик бәхетле үлем. Әле менә бит име хәзер яшьләр кырыла, шулай бит, абый? Әтә, име? Әле безнең менә 87-гә җитәсебез бармы, шулай бит, име? Менә име, бүген иртәгә әти 88-дә тоже, опа. Ярар, атасы. Әйтәсе сүзеңне әйт тә, кузгалыйк. Кайтасы юл да ерак, кич тә җитеп килә. Теләсә нәрсә сөйләшеп утырма. Кара әле, килен, өчесен, җидесен узгарасы бар, кырыгы дигәндәй. Да, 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 все. Энекәш, килен, все, өчесен, җидесен. Бер, ни шаг, ни шаг. Конечно. Все. Әткәй, абый, без өчесенә, җидесенә катнаша алмабыз инде ул вак-төякләренә. Җылына Алла бирсә, зурлап кайтырбыз. Име атасы? Бик зур, бик зурлап Ничек инде, кайтырбыз. ничек инде? Так. Зарар, җылын бик зурларбыз. Әйе, не, кара әле, әтей. Менә, туганнар, бер яңалык бар бит әле. Менә минем инде мин хатын старший бит инде. Уйладык, уйладык, уйладык та инде. Без бу йортны сатабыз. Нәрсә? Так, ней, энекәш. Что-то аңлап җиткермәдем мин. Аңлатып сөйлә әле. Менә эшләр болай тора. Менә әти, мин бит бу йортта нигездә име төпчек малай бит. Шулай бит? Синең бүтән малаең юктыр бит инде. Юк инде. Менә закон буенча алганда кемгә калырга тиеш? Төпчеккә. Менә шуңа күрә Име, без уйладык-уйладык та карчык белән җортны без сатабыз, әтине абыйлар Нижнекамскига алып китә. Нәрсә ди ул? Акылың кот икән синең, именекәш. Ник? Бәләкәй чакта бер борыныңны сугып сындырган идем инде мин синең. Бу әти кая сыйсын, безнең ике генә бүлмәле фатир бит. Өч бала бар еще. Бу әти кая сыйсын анда? Кая сыйсын бу әти? А? Ну кая сыйсын ул, а? Сезгә оят түгелме? Үзегезнең ике этажлы коттеджыгыз бар. Бер мескен әтине генә шунда инде торгызырга булмыймыни? Һаман да миңа тыгалар. Кара әле. Апаем, бәбәкләреңне акайтма, яме? Беренчедән, безнең коттедж ике этажлы түгел, ә өч этажлы. Тем более. Ә икенчедән, Ул өч этажлы коттеджда әти бер үзе ялгызлыктан тилмереп үлә бит. Чөнки Искәндәрнең командировкадан кайтып кергәне юк, ә мин, мин тоже эштә, имә атасы. Тоже кайта алмыйсың, тоже кайта алмыйсың, әйе. Так что әтине сез алып китәсез. Шулай. Шулай, кара әле. Хатын дөрес әйтә. Менә име, Ятсыз икәнсез, тыңлап, тыңлап торам да сезгә, име? Бик ятсыз икәнсез сез. Аннан соң абый, давай болай карыйк, име, реально карыйк тормышка. Әгәр дә име, мин булмаган булсам, сез бу җыртны, бу нигезне күрәдер идегезме соң? Ә? Бу җыртларны. Әгәр мин име, аның кадагын, калаен, шиферын, тактасын, чуртын-муртын, кирпечләрен тапмаган булсам, сез ике хәерче монда менә нитеп үләдер идегез. Әйе, шулай бит, карчык? Әтәй! Кая моңа берне кундырыйм әле, ә? Кундыр инде бу курица шулай. Менә хәзер. Юк, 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 утыр. Басар әтәй! Утыр, әти, бастырма әтине. Басар әтәй! Әти пришәм монда әтигә тимә. На! Кем кадагын, кем шифрын, кем калаен алып кайтты? Мин. Синме? Син аны нинди акчага алдың соң? Ә? Әтинең бит сыер саткан акчасын алдың аларны. Алып кайтуын мин алып кайттым машина белән, КамАЗ белән. Мин машина эшлим. Әтәй! Кундырам берне тон. Олым, тынычлан, тынычлан. Хәзер милиция чакырдым. Кара боларны. Ятсызланып торалар. Җорт кынама, җорт салу гынама. Әти белән әнкәйне кем тәрбияләде? Ә? Ну? Кем карады, кем киендерде? Әти тор әле. Бар, Сал әле әти. пиджагыңны. Сал әле. Утыр. Менә, Утыр. Искәндәрнең биш кенә җыл кигән яңа пиджагы иде бу. Конечно. Без аны әтигә алып кайтып бирдек, им атасы. Дурак, дурак. Эй, бер җүнле кеше булса, сатагородка төшереп куяр ие. Әле ул аннан тагын бер биш ел кия, им атасы. Конечно. Әйдә әле. Эй, үкенеп йөрдем мин аны биргәнгә. Бүтән бирмибез. Килешеп тә тора үзенә атасы. А шляпа тоже мин. Ну ладно. Ярар, атасы вакланма. Бар, спальняга кер дә мендәрләрне, фәрдәләрне җыйды. Мин хәзер Нинди мендәр тагын? Каян килгән ди ул сезгә мендәр? Ә? Кара әле. Безнеке. Балалары тугач бит әти Минем хатынның алып килде бит аларны. Керәр алар нинди мендәр? Конечно. Безнең палас, безнең палас. Үләм ди. Нишлисез, күршеләр? Камил, нишлисез сез монда? Мелкий разборка бара. Менә визиткаларымны бирим әле. Шагыйрь Мөшти Гыйбад. Рәхим ит. Жарар очраган саен бирәсең бит инде, надоел. Зарар зинһар, ой Алла. Шагыйрь Мөшти Гыйбад булабыз. Казанга килгәч шалтыратыгыз, әйе, туташ. Менә шагыйрь Мөшти Гыйбад булабыз, абзый. Исәнмесез, исәнмесез. Әй, Казанга килгәч шалтыратыгыз, әйе. Әй. Аңлап торам, кем соң бу? Ә, туганнар, әйтергә онытып торам икән. Менә бит инде әйткәнемчә җортны сатабыз дидем име? Яңа җортның хуҗасы шушы була. Әй, менә мин булам инде, менә мин булам. Әй, Казанда очрады да, менә йорт сатам дигәч, инде без сөйләштек, мәйтәм, килеп карыйм әле. Болай нормально, нормально. О, Юк, сез таза. мине беләсездер бит. Конечно, это что? Минем бит өч, өч, минем шигырьгә язган өч җырны Хәния җырлый. Ай-яй-яй. Салават җанга тиде. Бер генә җыр текст язып бирегез әле. Ай-яй-яй. Әй, юк инде, юк менә ул Казанда бит шигырь язып булмый. Аңа авыл кирәк, табигать кирәк, менә шушындый гүзәллек кирәк, шулай бит? Шулай, конечно. Юк, юк, мин сезгә карап торам да, сез мине белмисез. Белә, бөтен халык белә. Соң бит 82 елны минем Кояш чыкканда дигән өч тиенлек китап чыкты. Ә? Җылый-җылый укыйбыз шуны. Ну, менә дигән шигырьләр шул кадәр. Берәр шигырегез бармы? Берәр шигырь. Юк, Айса мин карап торам, укымагансыз минем шигырьне. Мин бит җан кисәкләрем менә татарда өч шагыйрь классик булып калса, шуның берсе мин булырга тиеш. Гел синекен укып йөрим. Обязательно минем бит икенче класс учебнигына ике шигырь кергән. Әйе, менә әйтик берсе, менә. Давай. Менә матур җәйләр үтте, ява карлар, ташлап китте безне сөйгән ярлар. Давыл кебек яшь гомерләр үтте, мемуарлар язам, мемуарлар. Әйбәтме? Менә, менә, менә рәхмәт, менә рәхмәт. От души, от Менә, менә души. сез чын талантны аңлый торган кешеләр. Мин аңладым сезне. Әйе. Әйе, миңа авылыгыз да бик ошады. Әйе, шул кадәр килеп төштем, име, саф һава. Эй, фирма ягыннан җил иссә име? Ә менә урман, авылыгызга җыгылам, җыгылам дип тора. Шул кадәр мин бит гөмбә җыярга, Урман ди. җиләк җыярга яратам. Анда хәр төпләр генә калды бит инде. Бөтенесен коттеджга кисеп бетерделәр. Әйбәт. Ә менә чишмә суы кызыймы, челтер-челтер Әллә чишмәгә бар. барган. Саф су бит ул. Ул Казанда чишмәгә бит бит постоянно аммиак Анда- бочкасы тишелеп ага име. сасып беткән су эчертәләр Казанда. Менә шуңа күрә саф, рәхәт. Менә шулар бөтенесен карыйм да име. Менә абзый яшерен батырын түгел, мин име. Менә кояш турында шигырь язасы килә. Менә бу тәрәзәләр кояш якка карый бугай. Урамга карый, Әйе, урамга кояш. менә, а, менә болай, так, йортыгыз ничәгә? 10-га 12 дигән. Юк, 12 ярым, бер жарты метр үсә икән. Как? Әйе. Аска карый икән бит ул йорт. 12 ярым анда, 12 ярым. Бүрткән инде ул, бүрткән, әйе. Нормально. Вакланмый име? Татар Әй, җегетләре, әй, әй, ярар, всё, ярар, всё, ярар. Ярты метр туда, ярты метр сюда. Болай өегез әйбәт. Әйбәт, таза, яхшы, яхшы, яхшы. Булга яхшы материалдан эшләнгән, күренеп тора. Так болай итәбез, име, абзый? Значит, ни, энекәш, име, болай итәбез. Бөтен вак-төяк бу мебельләрегезне, чүп-чарларыгызны, чүпрәкләрегезне алып китәрсез. Минем хатын бит бик көчле дизайнер. Әзрәк евроремонт ясап җибәрәбез, име, әйбәтләп, матур иттереп. Менә шушы тәрәзәләрдән кояш чыкканны күрәсе килә. Менә абзый, име, ышанмассыз. Мин үзем авылда үскән малай, име, хәзер Казанда 21 ел яшим, име. Минем 21 елга бер тапкыр кояш чыкканны күргәнем юк. Әйе, төнге 12-гә кадәр утырам да, көндезге 12-гә кадәр йоклыйм. Кайчан чыга ул кояш күрми калам. Әйе, менә шуңа күрә бер кояш чыкканны күреп, шигырь язып, җыр текстлары язып, име, китаплар чыгарып җибәрсәм, име, ва, рат булачак. Ярар, мин, в общем, сөйләшкәнчә 100 мең тәңкә, име? Әй, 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 100 мең. 100 меңгә шулай сөйләшкән. Суы, һавасы, урманы ди. Бер егерме нистәсен әйт. Карале, Ау, мөшти гыйбрәт. гыйбат, гыйбат. Гыйбат, ну какая разница, ней? Ага. Менә үзең дә әйтеп торасың, урманы, һавасы, суы дисең, име? Ну. Әз генә ялгышынган име? Давай шул 100-гә тагын бер 20-не өстибез дә 120 мең. Молодцы, энекәш, молодцы. Һавасы өчен 20 мең менә. Ну, Каян табасың? да, каян табасың? моны? Аннары шигырьләр чыга дисең бит. Әйе. Кайчан чыгара ул шигырьләрне чыккач чыгарыр өчен бит әле акча түләргә кирәк. Тә, җегетләр язада эшли бит әле сез мине. Ул бит хатын белән сөйләштек. Акчаны күрше күләннәрдән тегеннән моннан җыйдык 100 мең иттерек име. Так болай итәбез. Әйе. Үзебезнең татар җегетләре шулай бит. Татар, татар Әйе, җегетләре. бер-беребезне обижать итмик. Болай сөйләшәбез име. Менә хәзер мин шушында күчеп име, шушында шигырьләр язып, аны китап итеп чыгарып, һәм ул шигырьләрне име җыр итеп Салаватта җырлый башлагач, миннән өстәп тагы 2000. От души. Нормально. Булдымы? Булды. Всё, менә, менә, Җитте, менә, всё. менә. Значит, мин хатын белән имез бер кассага бардык, бишәр йөзлектән, менә 100 мең тәңкәне әйбәтләп, 10 тапкыр санадык. Төпчек мин. Әйе, менә монда, ха- юк, менә Сисәүиткә барып, хәзер Энекәш, Юк, 50 на 50. тукта, тукта, тукта. Я! Силсәүит. 50 на 50. Силсәүиткә. Ай, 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 окмаса. Силсәүиткә бармыш ярамый. Ярамый. Әни, нәрсә инде бу, а? Нәрсә инде бу? Туктале, Карале. улым, туктале, туктале. Туктале, әни. Әү. Аш пешеп чыкты, итен кайчан салыйм? Бу ник җырыйм? Ой, ой, дурага, ой, дурага. Эй, улым, эй, улым, туктале син. Күршеләрдә аш кайгысы түгел әле. Туктап тор, аш кайгысы түгел. Нишлисез сез, оланнар, ә? Ни хәлле бу? Әминәттәй түтәй эшләр болай тора. Менә бит инде бу йортта мин төпчек бала бит, име? Әй. Менә уйладык, уйладык та әни ычкынды бит инде, име? Уйладык, уйладык та йортны мин сатам, име? Всё. Ә абыйны, әтине менә абыйлар Нижнекамскка алып китә. Акча миңа. Туктале, туктале. Алайса бу акча төпчеккә? Әйе, мин бит. Ә, алай булгач, улым, бу акча сиңа була. Как? Нәрсә аңламадым. Ничек? Ничек нәрсә? Ничек? Сөйлимме, Камил? Нәрсә булды? Сез соң үзегезнең кем балалары икәнегезне беләсезме? Ана әти. Әнә, әти, әнине җирләп кайттык. Әйе. Сез бит әтиегез белән мәрхүм әнкәегезнең детдомнан алган балалары. Берегез үзбәк малае, берегез грузин малае. Атасы нәрсә сөйли ул? Карчык. Сөйлим, сөйлим, Камил, бөтенесен дә сөйлим. Без беләсегез килсә, мәрхүмкәй әнкәегез белән менә мондый кечкенә чактан ук ахирәтләр булып үстек. Гел бергә уйнап, бергә мәктәптә укыдык. Баннан соң егетләр белән йөрдек тә бергә уйнап. Ул Камилгә чыкты кияүгә, мин үземнең иремә чыктым. Ну менә сугыш башланып бит, алар китеп бардылар сугышка. Ә без шул сугыш елларында, менә районга симәнәгә барганда, әнкәегез салкын суда калып, аяклары туңып бала тапмас булды. Әткәегез сугыштан кайтты. Минем ирем бөтенләй кайтмады, үлеп калды сугышта. Шуннан соң инде уйлаштык, киңәшләштек тә бергә. Менә сезне детдомнан алдылар. Балалы булдылар. Бер поэмалык материал ята. Туктале, зинһар, ә? Аннан соң, аннан соң инде тагын яшибез, яшибез, сез үсәсез, мин ирсез, болар матур гына торалар. Ахирәткәй белән сөйләштек, киңәшләштек, уйлаштык та, шушындый әзмәвердәй ирне үз баласыз калдыру гөнаһ булыр дип, Так. киңәшләшкәч, менә Булган бу. Камил улы Гамил туды. Менә целый роман. Үләм. Әби яңадан сөйләрсең әле. Сөйләрмен. Тагы әле. Улым, Целый Әни. роман ята монда, улым, роман. менә бу синең әтиең инде. Туктале. Әни, нәрсә сөйлисең син? Дөрес сөйли ул. Син миңа бәләкәй чактан бирле синең әтиең повар иде дидең. Сугышта катнашты дидең. Шуңа күрә мин поварлыкка укып чыктым. Сугышта һәлак булып калды әтиең дидең. Ә мин үзем нишләптер 59 елгы. Буталанып бетте бу дөнья. Чё-то. Әйтәм аны, Камил абый, печәнгә барган вакытларда миңа чалгысын, чалгымны рәтләп бирә торган иде. Башыңа ботак төшмәсен дип, агач кырыеннан куа торган иде. Син аны ник алдан әйтмәдең, хайван, а? Эй, улым, ничек әйтәсең, сәвит заманында ике хатын белән торырга рөхсәт юк иде бит. Аннан соң бит исемеңне дә үзем сайладым бит, үземнекенә ошатып. Ярар. Камил син, Гамил. Соң булса да, уң булсын. Әти, соң булса да, уң булсын. Энекәш! Менә, Туктагыз Менә, әле, күрдегезме? туктагыз әле, туктагыз. Ышанмыйм. Кая документ? Да, да. Да, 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 кстати, кстати. Менә әнкәегез үз кулы белән язып калдырган васыятьнамә. Карагыз. Каяле, карчык, каяле, нәрсә язганнар? Пишәте бар моның. Бар, пишә, куллар куелган. Үлә! Кара ни кыйланган була. Кара Тал әле. пиджагын Әле. атасы. Мә, Мусорны, мусор. Монда энекәш, менә ни. Үпкәләмә инде безгә, яме. Таныш булыйк. Без болай гына Мин уйлап шагыйрь Мөштигыйбат, диме? Казанда яшим, менә монда мин. А? Кара әле, авылда моның ише бәләкәй кәгазь белән бер дә эшләп булмый туган. Юк, монда минем адрес, телефон бөтенесе бар. Ярар, мин Казанга гомергә барасым юк. Шулаймы? Һа. Ярар. Менә Монда 100 мең. мин моны аңламадым. Бу акча миңа каян Бу җалды соң? 100 мең минем акча, менә мин синең йортыңны сатып алам. Сәүиткә барабыз име? Печать сугабыз да, и йорт минеке. Эй, А? әнә туган. Менә сиңа 100 меңе. Ник? Авыл- Сатмыйсыңмы? Сатмыйм. Синең нәрсә авылда яшәсең киләме? Менә шигырь язасы бар, шигырь. Менә шигырь язасың килсә, әнә. Ага. Рахил апаларның өе 10 ел буш тора, яшәр кешесе юк. Кердә яшә, менә шундый бүрәнәләре. Тактасын кайрап атта тәрәзәдән, рәхәтләнеп яшә, яме? Акча түләсе түгелме? Түләсе түгел, бергә күрше булып яшәрбез. Менә шигырь чыгарырга акча калды, а? Менә, хәзер болай итәбез, туганнарым. Ага. Хәзер бу өйдә соң булса да, уң булсын кавышып әти белән яши. Ә менә күршедә генә безнең өй бар. Анда үземнең Мәрьямем белән үзем яшәячәкмен. Ә без, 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 без. Ә сезме? Туганнар һәрвакыт сез кайтканда ишегебез ачык булган булыр, әйме? Чәебез кайнаган булыр. Әнә мунчабыз һәрвакыт янып торган булыр. Туганнар булып бергә ял итеп шунда яшәп ятырбыз, шулай бит? Ә сез шуны белегез. Татарда бер кашан да нигез сатылмый, сатылмасын. Шуңа күрә туган, туганга, туган. Изгелек белән нәфес суыгы йөрәкләргә кермәсен. Тыныч тормыш, бәхет уты мәңгегә сүрелмәсен. Туганлык ул изге нәрсә, һәркемне чәчәк атсын. Күңелләрдән шытып чыгып, йөрәкләргә ак юл алсын. чәчәк атсын. Күңелләрдән шытып чыгып, йөрәкләрдә ак юл алсын. Йөрәкләргә ак юл алсын. Туган туганга туган, мунча ташы. Безнең иң яшь музыкантыбыз Гамил Әсхәдулланың улы Рамил Әсхәдулла. Театрыбызның атказанган артисты Искәндәр Мотыйгулла. Театрыбызның атказанган артисткасы һәм җырчысы Лидия Ганиева. Театрыбызның атказанган артисты һәм җырчысы Рөстәм Рахманкул. Театрыбызның атказанган артисткасы э, Лиди э, Ландыш Әхмәтова. Театрыбызның атказанган артисты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гамил Асхадулла. Театрыбызның атказанган артисты һәм шагыйре Камил ага Гыйльмулла. Театрыбызның атказанган артисткасы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ульяна Князева. Һәм безнең иң яраткан операторыбыз Сергей Хоружев. Театрыбыз җитәкчесе Татарстан атказанган артисты Шәмси Закиров. Кадерле казанлылар, без сезгә туганнарыгызны нык яратып, чын туганнар булып яшәгез дип калабыз. Һәм безнең соңгы җырыбыз театрыбызның гимны. Мунча ташы кызган таба, кайнар җилләре исә. Безнең күңел булыр иде сезгә шифасы тисә. Алкышлагыз, кул чабыгыз, мунча ташына килгәч. Менә ничек рәхәт икән, бергәләп көлә белгәч. Алкышлагыз, кул чабыгыз, мунча ташына килгәч. Менә ничек рәхәт икән, бергәләп көлә белгәч. Су буенда тал арасы, яңа салган мунчасы. Эх, татарларның мунчасы ла, көндә шулай булсачы. Алкышлагыз, кул чабыгыз, мунча ташына килгәч. Менә ничек рәхәт икән, бергәләп көлә белгәч. Алкышлагыз, кул чабыгыз, мунча ташына килгәч. Менә ничек рәхәт икән, бергәләп көлә белгәч. Менә ничек рәхәт икән, бергәләп көлә белгәч. Кадерле дуслар, исән сау яшәгез, бай яшәгез, көлеп яшәгез. Элек без сезгә әйтә торган идек, бер минут көлү 327 грамм свежий бәрән итен алыштыра дип. Җәмәгать базарда бәрән ите 100 тәңкәгә менгәннән соң, хәзер бер минут көлү 373 грамм свежий Америк тавык ботын алыштыра. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз.